Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате ташуның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган педагог, галим, әдәбият белгече, тәнкыйтьче Рифат Свиригин. Рифат абый, исәнмесез? Исәнмесез. Рифат абый, менә сез тормыш юлын, хезмәт биографиясын укытучы буларак башлаган кеше, шулай бит? Казан дәүләт педагогия институтын тәмамлагандан соң, ялгышмасам, Аксубай, аннан соң Кукмара районы авылларында мөгаллимлек иткәнсез, балаларны укыткансыз. Бу инде узган гасырның 50нче еллары. Менә бу чорларда без хәзер менә быел әйтәбез, Россиядә укытучылар һәм остазлар елы дип. Менә шуны да исәпкә алып, искә төшерик әле. Узган гасырның 50нче елларында ул укытучылар нинди иде? Һәм ул укытучыларга мөнәсәбәт нинди иде? Менә бераз гына Данил төзәтмә кертергә кирәк. Мин Казан дәүләт университетын тәмамладым. Педагогия институтын. Ялгыш, әйе. Гафу. Әйе. Инде калганнары бөтенесе шулай. Әйе. Сезнең эш урыныгыз бит әле аннан соң. Әйе, ул минем эш урыны булганга күрә анда. Шулай. Китәргә мөмкин андыйсыз. Мин университетка 1950 елны барып кердем. Һәм анда мин 5 ел укыдым. Анда мин килгән идем тарих институтына, тарих белгечлеге буенча керәм дип. Башка төрлерәк килеп чыкты ул. Мин татар бүлегенә килеп кердем. Аның инде үзенең кызык кына тарихы бар. Гомумән, минем биографиядә әнә шундый чираклыклар, төрле борылышлар булгалап торды. Һәм иң әһәмиятлесе шунда, шул борылышлар минем алдагы тормышымны тәэмин иттеләр. Билгеле бер юлга кертеп җибәрделәр. Ягъни сезнең татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып китүегез, татар филологиясы белгечлеге алуыгыз, ул инде сезнең тормышта очраклы килеп чыккан бер борылыш. Әйе. Чираклы килеп чыкты. Чираклык нәрсәдә булды бу чиракта? Ул менә нәрсәдә булды. Мин инде гомер буе дип әйтим гел, мин гадел, мин дөреслекне сөйләргә тиеш, гел шулай булганда гына дөрес яшәп була дигән принцип белән мин яшәдем. Һәм әйтергә кирәк, бүген дә яшим. Менә шунда шул дөреслекне сөйлим дип торгач, миңа бер сорау бирделәр анда. Менә немец теленнән сезнең нинди билге иде мәктәптә дип. Билгегез нинди иде. Кирпичникова дигән бик мөхтәрәм, бик әйбәт укытучы дип беләм мин аны. Ул миңа нинди билге куярга белмичә аптырабрак торды. Миңа нәрсә куярга, ишле куярга мен дүртнеме. Энем ди, мәктәптә нинди билге алган идегез соң ди. Мин бит инде дөрес сөйләргә яратам, ишле дидем. Алай булгач, монда да ишле диде. Шуннан соң миңа тарих бүлегенә керергә 1 балл җитмәде. 4 булса, мин киреп китәйдем тарих бүлегенә. Шуннан миңа әйттеләр, кайгырмагыз, монда әле безнең мөмкинлек бар, менә татар бүлегендә 2 урын бар. Шул 2 урынның берсе сезгә булырга мөмкин, әгәр дә сочинение дигән фәнне, сочинение дигән әйберне сез дөрес итеп язып чыксагыз. Хәзер утыртабыз сезне сочинение язарга, шуны язсагыз карарбыз диделәр. Мин генә түгел икәнмен, тагын берәү бар икән шулай. Ул булып чыкты, соңыннан зур җитәкчегә әверелгән, соңыннан әверелде ул зур җитәкчегә, бик мөхтәрәм кеше Мансур Хәсәнов. Академик. Әйе, академик Мансур Хәсәнов. Утырдык икәү аның белән өстәл артына язабыз. Шуннан бер-беребезгә карыйбыз. Кемдән ничегрәк караштырып язып чыктык. Ул миңа минекенә карый, минекенә. Икебезгә дә куйдылар 5 ле. Шуннан соң татар бүлегенә алдылар безнең икебезне дә. Һәм 5 ел Мансур Хәсәнов белән башка иптәшләр белән бергә укыдым. Ялгышмасам, Рифат абый, сезнең бит укытучы булу хыялы да ул яшьлек хыялы омтылышы булмаган, шулаймы? Юк. Мин укытучы булырга гомумән хыялланмадым. Һәм монда әйтергә ярый микән, мин мәктәпне яратмадым да. Анда миннән көләләр әле
Кайсы фамилиямнан да күлеп йөрие. Спирин, Гүлсерин дигән булып шунда. Минем ачуым килә иде. Аннан мәктәп мине шул яктан бераз читкә тайшандырды. Мин математиканы бик начар үзләштердем. Дөресен әйткәндә, арифметикадан алгебрага күчкән вакытта мин укытучы янына киләм, сорау бирәм, ничек аңламыйм мин. Шуны да белмәгәч дә миңа 2 куя. Менә шулай 2ләр ала торгач мин. Ягъни сезнең гайрәтне шигерделәр. Гайрәтне шигерделәр. Тарих буенча, бигрәк тә география буенча, аннан соң бу гуманитар фәннәрдәге тел, әдәбият шикелле әйберләрне мин сул кебек шәйдем. Сез беренче Ширханчыкны укытучы буларак Аксубай һәм Кукмара мәктәпләрендә оласыз. Ялгышмасам, сезгә Аксубайда татар теле һәм әдәбияты укытучысына немец теле укытырга туры килә. Кукмарада Утмурт мәктәбендә рус теле укытырга туры килә. Менә үз белгечлегегез буенча укытмагачыннан мәктәптән дәйме? Сездән ниндидер хисләр тумадымы? Ни өчен мин татар теле белгечлегенә укыдым икән дигән? Юк, андый әйбер булмады. Мин нинди белгечлек буенча чыктым? Мин филолог. Филолог ул төрле телләрдә рәхәтләнеп йөзәргә тиеш. Һәм шуңа күрә, аннан соң ул вакытта ниндидер бер үзеңә артык ышану дип әйтим инде. Минем ул немец теленә алуымда бик кызык килеп чыкты. Мин килеп кердем Иске Ибрай мәктәбенә, мине шунда җибәрделәр. Менә бу Татарстанның нәкъ уртасында урнашкан, сез шунда әле сез аның белән дә горурлана аласыз. Шундай җирдә яшәвегез. Нурлатка 70 километр, теге яктан килсәң Чистаяга 70 километр. Аларны әйттеләр, транспортны әйтмәделәр. Ул вакытта транспорт юк иде, дөресен әйткәндә. Менә шунда Иске Ибрай мәктәбенә килеп кергәч, анда без берничә яшь укытучы килеп кердек. Тегеләрне кулак җәеп каршы алды, диде директор. Миңа карады, бу кем ди? Мен татар теле укытучысы мин. Сезгә укытырга килдем. Безгә бит кирәк түгел ди, андый укытучы ди. Ничек кирәк булмасын? Әйтем. Менә мине җибәрделәр, мин сездә 3 ел эшләргә тиеш хәзер. 3 ел. Ди завуч әйтә, без ди заявка биргән идек бит ди. Мәгариф министрлыгына. Аннан соң бер укытучы тапкан идек вакытлыча. Шуңа күрә без онытканбыз ди. Шуннан аптырамагыз диде, директор әйтте. Без ничек тә сезгә дәресләр табарбыз, географиядан бирербез. Сез немец телендә укыта алырсыз дип. Шулай. Мин куркып тормадым, алдым бу немец телен дә укытам. 2 чатна эшләдек микән? Килеп төште бер комиссия, бик мәртәбәле комиссия. Ул әллә Казаннан ук килде микән инде ул? Анда Аксубай да эшли торган кешеләр дә бар иде, кайбер укытучылар. Кайсы дәрескә хәзер бөтенесе куркып йөри. Минем дәрескә кирмәсәләр генә ярар иде. Шуннан килде дә бара сөйләнә. Немец телен кем укыта? Менә бу яңа яшь иптәш укыта. Әйдә керәбез немец теленә. Керделәр, немец теле дәресен карадылар. Минем ул дәрес минем әлбәттә бик примитив инде ул. Әзрәк инде немец теленең немец сүзләрен кушкалап сөйләп инде мин аңлаткалап тордым да. Бик күтәренке кәеф белән чыктым дәрестән. Шуннан теге немец теле белгече минем дәресне караган. Сез дә балаларны яратасыз икән ди. Сезнең методика булай дөрес ди. Ну бит немец телегез бернәрсәгә ярамый. Әйтәм, ничек ярамый? Мин бит шул сүзләрен шулай әйттем. Мин ди әйтә алам ди, дөресен ди. Мин Германиядә анда безнең гаскәрләрдә тәрҗемәче булып эшләгән кеше ди. Шуннан сез алайда укыгыз ди, күбрәк ди. Рифат абый, Фатих Хөснинең язучы буларак дип әйтик, иҗат кешесе буларак аның менә үзенчәлеге, феномены нәрсәдә булды дип әйтәсе аласыз. Аны бит инде юкка гына сез менә шушы тема диссертациясы
темасы итеп алмагансыз. Ул вакытта әдәбият бара иде бер агым белән, социалистик реализм дигән агым белән бара иде. Анда бер калыпка салырга тырышалар иде, әсәрләрендә, язучыларында шунда төртеп кертәләр иде, шул калыпка. Мин карап торам, бу стандартка туры килми. Стандартка туры килми, бу үзенчә. Мин үземдә кеше әйткәнне бердә яратмыйм, кеше әйтеп, өйрәтеп эшләткәнне үземчә эшлисем килә. Ягъни яңалык кертү. Яңалык кертү. Гали абый Халит маңа юл бирде. Рәхәтләнеп эшләдем мин Фатих абый Хисни белән. Аның әсәрләренә мин гашыйк идем. Аның бигрәк тә инде шундый менә тормышның үзеннән алып кешеләрне ул күңелләрен күтәрә, көлдерә иде. Шундый кеше иде. Менә сез бит инде диссертация яклаганнан соң фәнни хезмәт белән шөгыльләнә башлагачыннан Татар дәүләт педагогия институтына укытырга киләсез, шулай бит? Булай булды. Башта мин аспирантураны бетердем. Аннан соң мин эшкә алдылар, кеше фәнни сотрудник дип атала инде, МНИС. Шунда мин эшләп йөрдем. Шул Гали абый бүлмәсендә бергә утырып эшләдек. Менә мин шунда әдәбиятны ничек өйрәнергә, аның белән ничек шөгыльләнергә икәнен Гали абыйдан да, аннан соң Хамид Ярми анда эшләйде. Аннан Мөхәммәд Гайнуллин, шулар янында мин тәҗрибә алдым, өйрәндем. Шактый нык кына өйрәнеп килгәндә мин диссертация якладым. Ул диссертация яклауда кызык булды. Анда бик уңайсызлыклар килеп чыкты. Мин үзем бик артык чавап йөрмәгәч, минем арттан да бик чавап йөрмәйләр инде синең диссертация. Отзывымны ала алмадым. Аннан соң оппонентны белән килештерә алмадым. Шулай итеп йөреп, тәки мин моны барыбер 71-нче елда якладым. Улар да мине партия секретаре итеп куйдылар, тагын эшләр. Һәм шул вакытта Фәрит Хатипов дигән галим мине пединститутка чакырды. Мирфатих Зәкиев буйрыгы белән, шул белән. Менә Мирфатих Зәкиевич әле берничә көнгә генә бик кызганыч арабыздан китеп барды. Педагогия институтында эшләгән чорда сез бит инде профессор дәрәҗәсенә күтәреләсез, шулай бит. Үзегез булачак укытучыларны тәрбиялисез, укытасыз. Әйтергә кирәк, педагогия институты ул инде безнең республикада мәктәпләргә кадрлар әзерләү буенча флагман иң алдынгы уку йортларының берсе булды. Менә сез әзерләгән ул чордагы кадрларның кыйммәте, үзенчәлекләре, аларның аермалыклары нәрсәдә иде? Бар идеме? Нәрсә? Биргә тырыштыгыз сез аларга, ул кадрларга? Мин иң беренче чиратта менә бу безнең бөек әдәбиятыбыз дип әйтим, классик әдәбиятыбыз. Һәм аннан соң 20-нче гасырда туган әсәрләрнең иң яхшыларын сайлап, шулардагы иң әйбәт фикерләрне, балаларны, яшьләрне тәрбияләп, дөрес юлга чыгара торган шушындый сюжетларны, фикерләрне өйрәтергә тырыштым. Яхшы язучыларның яхшы әсәрләре мисалында. Безнең бит яхшы язучылар 20-нче гасырда бик күп иде. Шәриф Камалны бик әйбәтләп өйрәндек без. Галимҗан Ибраһимов, Мәҗит Гафуриларны әйбәт кенә шулай өйрәндек. Һәм башка язучыларны да әйтергә кирәк. Әйбәт кабул иттеләр, балалар әйбәт кенә. Мин үземдә өйрәндем. Мин бит анда барып кердем. Өлкән преподаватель, өлкән укытучы буларак. Бик узак мин тордым өлкән укытучы булып. Аннан бик узак йөргәннән соң миңа доцент берделәр. Инде менә бу гасырга чыкканда гына мин профессор булдым. Анда Фуат Галимуллин инициативасын әйтергә кирәк. Аңа рәхмәт. Аны ул әйтте, нишләтте һаман ди. Сез ди бу дәрәҗәдә торасыз, сезнең дәрәҗәгез югарырак булырга тиеш дип ул әйтте. Шуннан әзерләдек инде без укытучылар бик күп. Бик күп укытучылар. Әле мин эшләдем татар бүлегендә генә түгел. Ярым татар, ярым урыс бүлегендә. РТО дип атала.
Рус-татар бүлеге. Рус-татар бүлегендә. Аннан соң рус бүлегенең үзендә иртә белән килеп лекция укыйм татарча. Аннан соң чыгып китәм менә бу монастырьда иде бер бина безнең. Шунда барып урысча укыйм. Аннан төшәндә тагын татарча укыйм. Аннан соң 4нче бер бинага барып рус бүлегенә. Менә шулай итеп йөри торгач, мин үземдә шомара башладым. Кая гына барсагыз да сезнең беренче әйтигендә танышларыгыз, моңарчы күрмәгән, сезнең үзегезгә түгел, сезнең фамилиягызга игътибар итә булсалар кирәк. Чөнки сез бу хакта үзегезнең истәлекләрегездә аны язгансыз. Әле Казанда Дәүләт университетында укып йөргән вакытта политэкономия лекциясын ул вакытта ялгышмасам сезгә Фикрат Табиев укыткан. Һәм танышканда менә аудитория белән сезгә чират җиткәченнән сезнең фамилияны укыгачыннан Сверигин крещенный мәллә дип тә сораган булган. Менә минем үземдә дә шундый кызыксыну, сезнең исемегездә, әтиегезнең исемегездә татарныкы, фамилия Сверигин. Бу күп тыңлаучыларда, укучыларда да, тамашачыларда да менә сорау тудыра. Мин саф татар кешесе. Минем фамилиям русча яңгыраган кебек, ләкин урысларда да ул фамилия юк. Юк дөресендә. Минем менә нәсел җибен карасаң, анда кемнәр юк? Әтием Хәсән Гата, аның әтисе Мөхәммәд Сафа, аннан соң Мутыйгулла, Гадилша, Зөбәгир, Ишмөхәммәд, менә шундый булымнар, менә 6 булымны санадым. Алар бөтенесе татар кешеләре. Әти Мөхәммәд Сафин буласы урынга Сверигинга әйләнгән. Ул булай сөйләйде миңа. Азин дивизиясендә сугышкан ул. Бу гражданнар сугышы еллары. Гражданнар сугышы вакытында Искебаш дигән авылда туган минем әтием. Күкмара районы. Ул Ветка буенда диярлек. Ветканың теге ягына Колчак килеп җиткән 19-нчы елда. Шунда менә бу авыл яшьләрен мобилизацияләгәннәр һәм Колчакка каршы сугышка керткәннәр. Аннан соң бу дивизияләрне күчергәннәр Кавказга. Дөнья Кавказга җиткәч, анда тиф таралган, бик каты тиф. Әти җитмәсә аты белән суга да төшкән булган, блокоментлар лыкыр суга баткан. Шуннан әтине калдырып киткәннәр бер калмык авылында. Шунда карагыз инде менә үләничә калса, ничек тә үзегез карагыз җирләрсез инде дип. Калдырганнар, безнең алга таба сугышасы бар. Алар китеп барганнар да. Әти инде менә үлә дип ятканда, теге сугышчылар кайберләре әйләнеп кайткан, медицина гаскәрләре. Һәм караганнар бу кем? Бу Хәсән Гата дигән кеше. Фамилиясе ничек? Фамилиясын белмибез диләр. Ничек соң ничек? Кагаз бардыр бит кагаз. Кагазында укып булмый. Мөхәммәд дигән шунда. Мөхәммәд дип башлана дигән. Соң каян килгән кешеләр соң алар? Алар Шимал ягыннан, Төньяктан килгән ул дивизияләр дигәннәр. Һәм Төньяк, Север була бит. Северин алай булган, Северин. Сверигин дип язык дип шулай язганнар да. Шул килеш калган. Шул килеш калган. Ягъни кире үз фамилиясына кайту теләге булмады моннары. Юк, ул аны әйтмәде. Менә әтиегез белән бәйле бер цитатаны китерим әле сезнең язмадан, бу истәлектән. Совет власты дошманнарына каршы көрәш алып барган коммунист сезнең әтиегез Хәсән Сверигинны бары тик уңай герой дип кенә атап булыр иде дип язгансыз сез. Менә Рифат абый бүгенге көндә бит тарихны шул кадәр төрле яктан караучылар барлыкка килде. Шул ук Октябрь революциясе, ягъни Октябрь инкыйлабында төрлечә шәрехләүләр бар. Аны тискәре яктан да бу Россия тарихы өчен шундый мыскыллы, шундый түбәнчелекле бер вакыйга булды дип әйтүчеләр бар. Хәтта бүгенге көндә дип әйтгәндә ул вакыттагы патша армиясе офицерлары, ак гвардиячыларның кайбер командирларын дип әйтик, Россия киноларында хәтта уңай герой итеп тә күрсәтәләр. Менә буларны күрә торып сезнең күңелдә ниндидер канәгатьсезлек уянмыймы? Менә әтиегезнең
шундай юл үтүгө һәм бүгенге көндә ул үткән юл ул тарихны икенче якка буру. Менә бу тарихны боргалаулар миндә бик начар тәэсир калдыра, дөресен әйтим. Тарих ул бер булырга тиеш. Һәм ул дөрес булырга тиеш, аны гел үзгәртеп булмый. Ничек бар, шулай аны бирергә кирәк. Ул вакытта бит кешеләр шанып яшәгәннәр якты киләчәк булачагына. Һәм шуңа армый талмый хезмәт иткәннәр. Ничек ул кешеләрне мыскылларга мөмкин? Ничек аларны бүген сүгәргә мөмкин? Мин аны аңламыйм. Менә минем әтием гомер буе ул шушы илгә дип әйтик инде хезмәт итте. Ул милициядә дә эшләгән кеше. Ул Собада милиция бүлегенең беренче җитәкчесе, дөрес әйткәндә. Бик күп җинаятьчеләрне тоткан кеше ул заманында. Әнә Үзбек Закиров вакыйгалары булган бит 30-нчы еллар башында микән Собада үтерелгән корреспондент. Шуларны ачуда катнашкан кеше ул. Һәм аннан соң районнарда, Кызылъяла районында эшләде ул, аннан Собада эшләде, җитәкче булып. Ничек андый кешеләр турында начар фикер әйтергә мөмкин бүгенге көндә? Мин аңламыйм. Сез бит менә үзегезнең галимлек эшчәнлегегездә бик күп авторларны, бик күп язучыларның иҗатын өйрәнгән кеше. Менә сез аларның иҗатын өйрәнергә нинди критерийлардан чыгып алынасыз? Менә конкрет язучыларны дип әйтик. Менә сез өйрәнгән язучыларда анда Гомәр Бәширов та бар, Әмирхан Еники да бар, Фәнис Яруллин да бар, Атилла Расих та бар, Ояз Гыйлаҗев һәм башкалар бар. Сез аларны очраклы рәвештә генә алдыгызмы үзегезнең менә гыйльми эшчәнлегегезгә, әллә инде аның нинди дә булса максаты бар идеме? Юк, һич тә очраклы түгел. Бу язучылар, сез санап үткән язучылар. Алар бөтенесе безнең татар әдәбиятының йөзек кашы дип саналырлык кешеләр. Йөзек кашы сүзен без куллана идек башта Фатих Хөснигә генә карата. Чөнки аның шундый исемдә әсәре дә бар. Инде менә киңәйтеп алсак, булар бөтенесе шул менә бу язучылар шул исемгә лаеклы бик мөхтәрәм затларылар. Һәм аларның һәр кайсының үз стиле бар, үз юнәлеше бар әдәбиятта. Үзләренең әйтер сүзләре бар халыкка, укучысына. Һәм алар яхшылыкны, гаделлекне, сафлыкны пропагандалаучылар. Менә шуңа күрә мин үземнең тикшеренүләрендә, өйрәнүендә дип әйтик инде. Бер вакытта да урта кол аннан-моннан гына яза торган әдип булып саналып йөрүчеләрнең иҗатларын алганым юк тикшеренүгә. Мин өйрәндем дә, хәзер дә шулай. Фәкать әнә шундый олы шәхесләрне, олы язучыларны. Менә сезнең бер фикерегез, тагын цитата китерим әле мәкаләгездән. Теге яисә бу язучының иҗатын тулысынча ачар өчен, аның талант дәрәҗәсен белер өчен, аның барлык язган әсәрләрен укып чыгу мәҗбүри түгел. Менә ни өчен мәҗбүри түгел? Бәлки аның укылмый калган әсәрендә бәлкем ниндидер тагын бер күрелмәгән орлык яисә яңалык булырга мөмкин түгелме? Ул булырга мөмкин андый яңалык. Ләкин әнә шул син сайлаган әсәрендә аның төп фикерләре әйтелгән була. Ул инде үзенең кем икәнлеген, аның нинди стилгә ия булганлыгын һәм гомумән язучы буларак бөтен тулылыгын бирә ала ул шул бер әсәрендә дә. Бер әсәрендә генә түгел инде ул дөресендә. Аның күбрәк укысаң шул хәтле яхшы. Әле мин өйрәнеп утырам дөнья әдәбияты язучылары. Менә Эрнест Хемингуэй бар, Эрнест Хемингуэй ул шул хәтле туры сүзле язучы булган ул, шул хәтле. Һәм бик өйрәнгән ул дөньяны, үзен жәлләмәгән, үзен кызганмаган, ул сугышка да барып кергән, Испаниядә сугышкан ул. Ул охотник та булган ул балыкчы да булган. Ул үзе өчен нинди яңа әйбер бар, бөтенесен эзләп йөргән. Ягъни үзе аркылы үткәргән. Үзе аркылы үткәргән ул. Андый әдипләргә безнең татар язучыларда карасын иде күбрәк. Без үз тирәбезгә бик карыйбыз, бигрәк тә үзебезгә карыйбыз. Әле менә хәзер язучылар бар. Исемнәрен әйтмим инде, кайберләре. Ягъни таркыса да гына иҗат алып баралар дип әйтәсез килә.
Торкса да һәм үзе турында уйлап кына, янды ул кимчилек бар безнең әдәбиятта бераз. Аны әлбәттә менә бу премияләр шаукымы, конкурслар шаукымы ул ничектер үзеңне алга куярга кушайын шикелле. Улайдыр бар. Менә сез актив эшчәнлек алып барган гыйльми хезмәтләр белән шөгыльләнгән чор, ул бит инде 20нче гасыр уртасы социалистик реализмның шәшәк аткан, патшалык иткән дип әйтик инде чоры, шулай бит. Менә әлеге чорның безнең татар әдәбияты өчен бу чиратта аның плюслары һәм минусларын атап буламы? Була. Аның плюслары ул халыкны, укучыларны тәрбияләү юнәлешендә зур эш башкарылган ул вакытта. Менә шул Гомәр Бәшировны алып карасаң, Шәйх Иман-Нур, Мирсәй Әмирләрне әсәрләрен, анда бик кыйммәтле фикерләр бар, бик матур образлык бар аларда. Әйтә белү, моторны матур дип әйтә белү бар. Укучыларны гүзәллеккә, шуны танырга өйрәтү бар аларда. Булар социалистик реализм әдәбиятында булар плюслар. Минуслары, алар гел бер юнәлештә булырга тиеш, гел бер төрле фикерләр, бер төрлерәк фикер булсын, әлбәттә алыласын югардагы оешмаларын дигәне бар, һәм гел киләчәккә генә карасын. Бүгенге тормышта әле кыйын начар әйберләр дә бар. Аларны күрмәскә тырышсын, һәм перспективада күрсен дә, шул перспектива өчен генә яшәсен. Бүген халык ничек яши? Бүгенге чынбарлык. Бүгенге чынбарлык. Бүген ничек интегә халык? Алар юк бит Гомәр Бәшировта. Анда юк бит. Анда гел сөенеп, гел патриотик рухта ириләр, колхозчылар. Менә аңлавымча, бүген инде язучыларның баш өстендә социалистик реализм теге тукмага эленеп тормый. Шулай бит? Юк. Ниндидер партия карарларын тормышка ашыру өчен язучыларга тема өләшү дә юк. Ягъни язучылар үзләренең иҗатларында әйтергә кирәк, тема сайлауда алар ирекле бүген. Менә бу иреклек безнең әдәбиятта ниндидер алга китешкә бер юл ачтымы, юкмы? Илин икенче төрле әйтеп әйткәндә, бу иреклектән язучыларыбыз безнең ни дәрәҗәдә файдалана алалар? Бу инде кайсы язучының ничек файдалануына карый бу очракта. Ул ирекне алдым дип, бик күп кирәкмәгән нәрсәләр язучыларда күбәеп китте. Кирәкмәгән нәрсә дип әйтим инде. Менә тормышта нинди пичраклык бар име, нинди кызыктырып кешеләрне аздыра торган әйберләр. Менә шундый әйберләрне язарга була дип уйлаштылар. Арзан темалар дип әйтәм. Арзан темаларга керешү китте име. Чын талантлы язучы, ул көтеп тормый дигән югарыдан нәрсә әйткәнне. Менә үз фикерен әйтә торган безнең бик олы язучыларыбыз бар. Айдар Халим. Ул гел үз юлы белән бара торган кеше. Аңа кеше әйтүе кирәк түгел. Ул аның үзенең иманы, үзенең ышанычы бик көчле. Бар Рабит Батулла, әле шулай санап кына барсаң. Марат Амирханов. Безнең әнә шундый күп инде бар, тагын бик талантлы язучылар бар. Менә бу бит инде үзгәртеп кору елларында 90-нчы еллардан соң бигрәк тә менә бу вакытлы матбугатта күп төрле шәхси газеталар чыга башлады. Сары матбугат дигән термин кирде, әйеме? Менә сары матбугат дигән кебек, сары әдәбият та бар дип әйтә алабызмы? Сары әдәбият әлбәттә бар, ник булмасын. Аны хәзер инде теге сары дип, ак дип алай бүлеп тормыйсың. Бүлеп тормыйлар. Мин андый әсәрләрне укымыйм гына, просто шундый сары икән дип карыйм да мин аның. Әмма ләкин бит күпчелек масса менә шуларны белән бит кызыксына. Нишлисең, кеше кызыксына инде? Әйе, кызыксыналар. Менә мин монда исемнәрен әйтергә теләмим. Бик популяр язучылар бар. Алар бик артык теге югары категорияләр турында язмыйлар, алар ул хәтле. Тормышын төрле ягын язалар, ләкин укучы өчен кызыклы икән, нишләп язмаска? Язалар инде. Ничек тәрбияли ансам мин белмим, мин үзем
terbiye yağına gel. Min işlegende de tübeydir terbiye deyip sanıydım. Pedagog. Yani edebiyatның бурышы ул беренче чиратта укучыны тәрбияләү булып чыга. Elbette, elbette. Min şunun için edebiyat deyip sanıydım. Yani теге күңел ачу ни түгел. Ниндидер теге сенсация уку гына түгел. Yok. Иң беренче чиратта тәрбия. Ең birinci çiratта terbiye. Çünkü yaңа bulanlar hemen üse kile. Alarının elbette üz fikirleri var. Üzlerince anlıyorlar alar turmuşuna. Mine bugünkü günde bik yukarı fikirli targan bizning yeş yazıcılar var. Alarının hatta alar tanılmagan üzleri. Artık tanılmagan dünyada. Lakin alar dünya gamelleri boyunca fikirli targan kişiler var. Şuna ımtılgan, şuna gelip zite yazgan bik yeş yazıcılar var. Yani dünya масштабында fikir йөртә ала торган. Fikir yürüte alacak, yelse yürüte turgan. Mene Rüzel Muhammed şeyinde alaz. Yeş yazıcı. Ana bir tege Tatar Ramksan'a kıstara turgan yazıcı tevili. O bik fikirli kişi. Bik fikirli. Louisa Yansuar. Direktör. O bit yazıcı bik yaxşı. Bik fikirli. Менә бер вакыт мин язучылар берлеге рәисе Ркай Зайдулланың ниндидер бер интервьюсындамы шундыйрак бер фикерне укыдым. Безнең язучыларыбыз татар әдәбияты тарихын, безнең әдәби мирасыбызны тиешенчә дәрәҗәдә белеп җиткермиләр, яисә белмиләр дигәнрәк фикер әйткән иде ул. Менә бу әйтүдә ни дәрәҗәдә дөрестлек бар дип саныйсыз? Безнең язучылар чыннан да әдәбиятны яхшы беләме барысы да? Мен ул фикерне әйткән кешене беләм дә, сезнең кем турында әйткәнегезне дә беләм. Ул фикер бар. Беләсезме? Язучымы син иҗатчы икән, син гел камиллеккә омтылырга тиеш. Һәм klasikana, elikki edebiyatını, nigizlerini sen bik yaxşı bilirge deyiş. Anı kaybirevler bile yaxşığına, kaybirlerini intuisiye boyunca şamalı. Mine şuluk Rüzel Muhammed'in, ol bilmedi etmeyeyim ya, andiler. Ben barısında soramadım. Elinde var bizim şairler mi netin, şaireler, Yıldız Mingnulina gibi. Hem başkalar, anda sonasan haber niştep mine etme, derdi. Ol şulay ansa. Lakin mine bu oku, bilim eli jitip bitmiyor. Bizning yaşlar yegine değil. Umumen mine bu ziyalılıkni buldırı için, çin ziyalı bulu için pek köp nerse gerek. Min ana şu Hemingway'in de yukarına etmedim. Erich Maria Remarque, Salinger, ul bit dünya beyesi alar. Niçik şularını da bilmey turıp sen üretesin okuşunu. Yok, dünya edebiyatı bilerek gerek. Bağlanışlar gerek bugünkü günde. Mine ana anlayışlar var. Mine Rafiz Korban degen yazışı, değil mi? Ol beyt, elle nindi bağlanışlar toba. Eli Kafkazga çıkıp gite, eli Türkiye'ye çıkıp gite, eli Yakutiye'ye vara, eli Tağınkaya, Altay'da. Mine o gel şu beylenişlerini urnaştırıp yürü. Hem şu halklarının edebiyatlarını çalıştıra özü bizden edebiyat bilen. Aların eserlerini alıp tercüme ite. Tatar edebiyatı örneklerini şunda alıp vara. Özünün yazganları, özünün anın açılıp gitti enerjisi soңғы vaxtda. Tege marafonda bula bite, ikinci suluş açıla. İndi bittim deyip varasın yine 35-36 kilometrda. Dokta çıkıp oturayım eli taşka deyip. Nerseye çıktım indi bu tarafsa. Mene şunda piş tabıp gitsen senin aşıla yana suluşun. Hem varıp jitesin maksatına, varıp jitesin finişka. Mene şunun motor örneği Rafiz Korban. Mene 2000-нче елда, моннан 23 ел элек була инде, 23 ел элек әдәби ел йомгакларына багышланган докладта сезнең бер цитатаны китерәм. Сез тәнкыйть юк бездә, авторны мактау һәм ахырдан берничә куштанаклар эчендә киңәш бирү формасында гына әйтү бар дип әйтәсез. Менә тәнкыйть бүген бармы? Ни өчен моннан 23 ел электә тәнкыйть юк бездә дип әйткәнсез? Ул вакытта бераз булгандыр тәнкыйть. Шулаймы? Әйе. Бүгенге көндә тәнкыйть юк. Бездә тәнкыйть секциясе бар, ләкин тәнкыйть юк. Бездә бар әдәбият белгечләре. Алар тәнкыйтьчеләр түгел.
Алар менә дигән әдәбият белгечләре, Дания Захидуллина, Фуат Галимуллин, Хатип Миңнеголов, Әлфәт Закирҗанов, минем укучым, минем группада, минем ярдәмчем шикелле укучы. Аларын санасаң күп, мин тагын санауга күчтем инде. Шул әдәбият белгечләре, алар теләсә инде тәнкыйтьне яза алырлар иде. Ләкин бүген тәнкыйтькә ихтыяҗ юк. Ул язучыларга кирәк түгел. Без Тукай заманында яшәмибез бүген. Тукай тәнкыйть кирәкле шәйдер дигән. Бүген ул язучыларга кирәк түгел. Чөнки язучы мин нәрсә язганымны үзем беләм дип саный. Бүтән язучылар да шулай. Бүген аннан да яхшы белүче юк үзенең. Ул тәнкыйть бүген укучыга да кирәк түгел. Укучы нәрсә телим, шуны укыйм дип укый бүгенге көндә. Һәм синнән менә моны укыгыз, тигене укыгыз дип ул киңәш сорап тормый. Үзе нәрсә тели, әнә, пожалуйста, сез әйткән Сара матбугат тулып ята, укысын шуны. Ул менә дигән классик, менә дигән әйбәт әсәрләрне таба ала бүгенге көндә укый ала. Ихтияҗ юк икән, ничек инде? Ягъни бүген тәнкыйть безнең ниндидер мактаулы рецензияларга гына кайтып калды түгелме соң алайсың? Менә ниндидер яңа әсәр чыга, аңа тәнкыйди күзлектән түгел, ничектер менә мактау күзлегеннән генә карау. Мактау күзлегеннән карыйбыз, юбилейлар булып тора. Юбилей мәкаләләрендә мин әлләнчә юбилей мәкаләсе яздым. Мин анда мактадым да, анализда бирергә тырыштым. Әнә Рәфкать Кәрәми дигән бик әйбәт язучы бар. Рәфкать Кәрәминең турында минем мәкаләне укысагыз, мин анда карыйм, менә булар бик яхшы килеп чыккан. Булар булайрак булган бит. Рәфкать иптәш дип, мин аңа шундый киңәшләр биреп, менә шундый формада булса, тәнкыйть булыр иде. Рифат әфәнде, нәрсә дип әйтим инде, язучылар арасында да күтәреп чыгучы юкмы? Нигә бездә тәнкыйть шундый бик зәгыйф, тәнкыйть кирәк, әйдәгез булай булмый дигән мәгънәдә? Ул күтәреп чыгу белән генә булмый. Тәнкыйть булсын өчен нәрсә кирәк? Безнең иҗат секцияләренең бик регулярны эшләүе кирәк. Бездә иҗат секцияләре бар. Бездә бар тәнкыйть секциясе дә. Ләкин ул тәнкыйть секциясе түгел. Ул әдәбият теориясе, әдәбият белгечлеге секциясе. Ул әзме күпме эшли ул үзенчә. Ләкин бик еш әсәрләрне алып, уртага салып тикшерергә кирәк. Тәнкыйть шуннан башлана. Ул сиңа теге мәкалә яздым да, монысын мактадым, монысын сүктем түгел. Син мактасаң, аның дустына әйләнәсең, язучының сүксәң, син душманына әйләнәсең, тәнкыйть андый булырга булмый алай. Мин элекке тәнкыйть заманнары, элекке вакытны беләм. Мин Фатих Хөсни, Гомәр Бәширов, Әхмәт Әмирхан Еники, Атилла Расихлар вакытында секцияләрен ничек эшләгәнен беләм. Ул вакытта нинди генә сүзләр әйтелмәйде ул фикер алышуларда. Мин үзем бер вакытны тәнкыйть иттем Шәйхи Мандурны. Әйтәм, гел мәхәббәт турында бит бу әсәр. Гел мәхәббәт турында булырга тиеш түгел бит дип әйткәнмен икән. Хәзер карап торалар. Бу моны бетерә хәзер бу малайны. Мин яшәде. Шәйхи Мандур бик үткен сүзле кеше дип. Шуннан Шәйхи Мандур сүз алды да. Шулайдыр инде яшьләр безнең иҗатны шулай аңлый торганнар инде. Алар бездән күбрәк күрәләрдер диде дә, барда утырды, бер сүз әйтмәде. Менә шулай. Ул өчеп кунып Фатих Хөсни чыга иде. Тәнкыйть итеп ләшәкәнде. Рәхәтләнеп кычаклашып кайтып китәләр яннан соң шул язучы. Ягъни Рифат абый, минем әйтәсем килә, тәнкыйть культурасы дигән әйбер бар. Тәнкыйть культурасы юк шул. Димәк, ул вакытта булган, сезнең чорда менә сез әйткән, бүген тәнкыйть культурасы юк. Юк. Хәтта менә әле мин уйлап торам, тәнкыйть культурасы гына түгел, хәтта әдәбият белеме культурасы да төшеп бара шикелле бүгенге көндә. Менә әдәби әсәрләрен тикшергәндә нинди алым кулланалар? Миңа ул галимнәр бик, алар мөхтәрәм, әйбәт галимнәр алар. Ләкин алып бара торган юнәлешләре миңа ошап бетми. Әсәрне уртага алып, әйбәтләп тикшерергә һәм шул тәнкыйди рухта тикшерергә дә кирәк була торгандыр инде. Бездә кайбер күп кенә фән докторлар дип әйтим инде аларны. Алар урнаштыру белән шөгыльләнәләр. Менә бу социалистик реализм әсәре булган, бу шушындый романтизм әсәре булган.
Мынысы сақтау, жылау романтизмі деп әлі есімдер табыла. Мен шулай айттырып, аны киштелерге бөлелер. Мынысы модернизм, мынысы аның постмодернизмі, мынысы тағын икенче төрле бір романтизмның модернизм. Яғни һәрберсенә урын табыла. Һәрберсенә урын табып, шуны урнаштырып куялар, дөрес урнаштыралар. Дөрес урнаштыра, шуның белән битеш. Әтек тикшерү юк. Аны бит анализлау бит дәрсе. Менә сез әңгәмә барышында икенче сулыш дип әйттегез марафонда. Мин сезнең менә шөгыльләрегез барын беләм, күп төрле шөгыльләрегез бар. Иң шаккатырганы һәм миндә сокланы уятканы ул сезнең марафон йөгерүегез. Шын мәгънәсендә менә 42 чакрымда 195 метрны үзем шәхсән йөгергән кеше буларак, мин аның никадәр авыр һәм җаваплы хезмәт икәнен аңлыйм. Сезнең шәхси рекордыгызда 2 сәгатьтә 58 минут шулай бит. Менә мин үзем дә берничә марафон йөгергән кеше буларак, әле ул күрсәткечкә ирешкәнем юк. Һәм соңгы марафоныгызны сез 57 яшьтә йөгергәнсез. Менә бу спортка, бу марафонга мәхәббәт кайчан ничек барлыкка килде ул сезнең? Мин мәктәптә укыганда бик зәгыйф булып үскәнмен. Мин курска җибәрделәр 10нчы класста, кызлар да, малайлар да бөтенесе инде. Мин иң ахырдан 1 километрга, иң ахырдан үстерелеп барып җиттем мин. Шуннан соң миңа физкультура укытучысы әйтте, Гөлмәтен абый. Рифат син шөгыльләнә әйбәтләп ди, булай итеп хор булып йөрмәк кеше алдында ди. Шуннан соң 2нче елны инде мин университет шартларына эләктем. Университетта спорт шундый яхшы куелган иде. Анда чакырып торалар. Бу секциягә килегез, тегесендә килегез. Юрий Якимович Кудряков, күренекле кешелек футболда мастер. Мине үзе чакырып алды футбол командасына, волейбол командасына алдылар. Шулай итеп мин канатланып киттем. Аннан Рамазанов дигән тренер бар иде. Ул безне паркта менә аякларыбыз, бутларыбыз, алтыннарыбыз тәмам катып авырып кайта идек. Менә шулай итеп китереп керттеләр мине спортка да. Аннан соң инде мин үземнән үзе яратып йөгерә башладым һәм минем бик якын иптәшем бар иде. Миннән улырак Галиев Рөстәм. Ул педагог, ул раналарда эшләде. Анда Казанда да эшләде ул, Күкмарада да эшләде. Менә шуның белән чыгабыз да китәбез. Чыгасың килмәсә, Рөстәм килеп керә, әйдә нишә ятасың? Чыгасың, барасың үзеңә. Аннан соң инде шулай ярышларда, университет ярышларында Галиев исә Эсверигин. Аның янында обязательно. Менә шулай икәүбез шөгыльләнеп киттек, менә шулай тартылдым инде. Шулай тартылдым, аннан соң әле мин подставной булып та йөгергәнем бар. Подставной ул ялганчы дигән сүз. Кызганыч, мин гаделлек яратучы кеше үзем. Ләкин бераз ул принципны бозганмын инде. Аксубайда эшләгәндә мине җибәрделәр урожай җәмгыятенең, мин булай наука җәмгыяте кешесе идем. Курсларына, курска түгел, ярышларына төрле районнардан килгән. Һәм Динамо стадионында мине чыгардылар 10 километрга йөгерешкә. Судья апа бер будай Ульянов түгел, миңа Ульянов фамилиясе бирделәр. Ульянов түгел будай. Кемсең? Әйтә, кем икәнен тикшерәсе юк, старт бирәсе бар. Шуның белән бетте. Стартка җибәрделәр мине, чыгарып. Аны Ягъни сез Ульянов булып та йөгердегез. Ульянов булып йөгердем Аксубайда. Собада йөгердем. Собада мине танымадылар. Собада Сабантуенда исән вакытта йөгердем. 2нче урын алдым. 1нче урынны Кыргызстаннан килгән бер мастер алды. Анда Эсверигин малайда йөгергән икән дип әйткәннәр дә. Әтигә әйткәннәр, синең малай түгел, башка кеше әллә каян Кыргызстаннан килгән кеше ул дип. Мин әти алдында мактанмадым инде. Әнә шулай йөри торгач мин кирип киттем. Аннан соң инде менә бу Артур Лидиард дигән, Артур Лидиард, Австралиянең мәшһүр йөгерүчесе, үзенә бер бик трусой дигән бер школа ачты ул. Менә ул инде үзен бетереп алып кирип китте. Менә Рифат абый, сез инде 90-ны тутырсагыз да
тормышка, иҗатка, әдәбиятка кызыксынуны менә югалтмыйсыз. Әйеме, ягъни аяк акыл, күтәренке рух. Моның сире спорт кына түгелдер. Менә сез педагог дип әйттегез мине. Мин бит педагог кына түгел. Минем кызыксына торган әйберләрем арасында әле педагоглык ул иң алгы планда булмаган чакларда була. Мин радиотехника белән бик мавыктым бер вакытны. Хәзер радиотехника бөтенләй башка әйләнде. Мин үзем приемниклар җыйдым, алышлар. Менә мәсәлән мин кино сәнгате буенча бик белгечкә әйләнгән бер вакытны. Бездә глав кинопрокат бар иде. Гаҗәп иде ул. Аны чагыштырып торган түгел бүгенге кино белән. Бүгенге кино нәрсә? Яңа ел җиттеме, ирония судьбы или с легким паром шуны күрсәтсәләр, Иван Васильевич меняет профессию, джентльмены удачи. Менә бөтен фонда шул. Аннан ярый инде белый солнце пустыни шикелле. Элек вакытта минем төп яраткан шөгылем кино иде. Димәк, мин бер әйбер туйдыра башласа, мин якырып китәм тарихка. Мин бик ватан сугыш тарихын бик яхшы беләм. Аны төрлечә аңлаталар, ләкин мин ничек булганын беләм. Чөнки мин сугыш вакытында нәрсә әйтәләр, шуны газет читенә язып барып Совет информ бирәләр. Аннан соң да Сталинград сугышлары, Ленинград, Харьков катастрофасы буларның барсын да беләм. Менә шулай итеп, бер шөгыльдән икенче шөгыльгә күчсәң, синең башың ял итә. Икенче нәрсә белән кызыксына башлыйсың. Аның бер сәбәбе шулдыр дип уйлыйм мин. Аннан соң кешегә гел яхшылык теләргә кирәк. Яхшы күңеллелек. Менә минем эшемдә дә мин 39 ел пединститутта укыттым. 6 ел авыл мәктәпләрендә укыттым. Мин анда яхшылык бер нәрсәләр бер калдырырга тырыштым үземчә. Кыйын вакытлар булды, ул мәктәпләрдә анда беләсеңме балалар белән эшләү ничек. Рифат абый, рәхмәт менә шундый эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Без дә сезгә бары тик яхшылык кына һәм матур гомерләр теләп калабыз. Исән сау булыгыз һәм үзегезнең әле менә иҗатыгыз беркайчан да әле сүрелмәсен. Әйтер сүзегезне әйтергә һәрвакыт сезгә мөмкинлек һәм вакыт булсын. Рәхмәт сезгә.